Театр сәнгатен алга таба үстерү максатыннан 2019 ел Россия Федерациясында театр елы дип игълан ителде. Эфирда таяну нуктасы тапшыру студияда Венера Аитова, исәнмесез. Біздің президентimiz Владимир Владимирович указ кабул итте. Икенче елда театрлар елы, шуңа күрә безгә бу театрлар елын бик матур итеп үткәрергә кирәк. Төзекләндерү мәсьәләсе безнең эштәлеге сезнең. Шуңа күрә бергә кулга-кул тотынып, матур итеп 2019 ел безнең матур итеп истә кала торган булырга тиеш. Сезгә бернинди шигем юк, бу эшне башкарып чыгырсыз дип. Бүгенге көндә без горурланабыз сезнең уңышларыгыз белән. Әлбәттә, республиканың бу көчле ягы, шуның хәтле театр бездә, шундый артистларыбыз бар. Шуңа күрә үземнең исемдән, хөкүмәт исеменнән сезгә зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Сез бик кирәк, сезсез безнең киләчәк юк. Рәхмәт сезгә. Мөхтәрәм кунаклар, сезне чын күңелдән беренчедән котлыйбыз. Студиябыз кунаклары әле генә Әтнәдән театр елы ачылышыннан кайттылар. Нинди хисләр белән кайттыгыз, Наил апа? Мин күтәренке хис белән кайттым. Менә таяну дигән тапшыру, таяныш. Театр бит ул гомумән кеше өчен таяныш ул. Улның төп бурычы кешене үзенә кайту, кешелеклеккә кайту дигән әйбер. Беренчедән, бу беренче ел бит инде театр елы. Әле моңа кадәр андый бәйрәм юк иде бит инде. Менә шуның белән бик инде атаклы. Һәм дә ки менә бүгенге очрашу Әтнә театрында, әле Әтнә театрына 100 ел уңайыннан президентның да килүе шул булды. Гомумән безне шулай котлауы, менә ничек матур итеп безне котлады. Аның сәнгатькә игътибарлы булуы әлбәттә бик зур безнең өчен шатлык һәм таяныч дип әйтер идем инде. Инде миңа 57 ел театрда эшләп, шушындый бәйрәмне каршы алу, бу минем өчен әлбәттә бик зур шатлык. Шуңа күрә Аллага шөкер, бәйрәмнәребез әйбәт узсын. Менә президент әйтте бит инде, төзелү эшләре безнеке, инде театрның иҗади эшләре, үсеше театрның ул сезнең бурычыгыз. Миңа калса, Аллага шөкер, безнең театрлар хәзер зур дәрәҗәле үсештә. Менә безнең театр, татар театры Кытайга китте, менә уйлап карагыз әле. Менә Килмешәк дигән спектакль белән инде. Менә уйлап карагыз, ул бит инде үзе безнең Казанда гына кайну түгел. Менә чит илләргә хәзер безнең театрлар йөри башлады. Анда безнең театрны таныйлар. Менә Берташевич Фәридкә Станиславский премияны биргәндә әйткән иде. Татар театры, Галиаскар Камал театр, ул европейский театр. Европейский театр, ул татар театры диде. Ул бит юкка гына андый сүзләр әйтелмәгән. Чөнки ул безнең һәрбер яңа спектакльләргә килеп, карап, безнең белән гел элемтәдә. Менә шуңа күрә Аллага шөкер, миңа бүген бик зур, куанычлы, бик шатлыклы вакыйга булды. Сез дә шулай илһамланып кайттыгыз. Әйе, мин инде яшь директор буларак айрым минем өчен мәгънәгә ия булды бу очрашу. Хәтерләсәгез, 2014 елны мәдәният елы булган иде. 15 ел әдәбият елы. Ул елларда әле мин мәдәният дөньясында тапшырган. 16 ел кино елы. Әйе, алып барганда ул еллар рәсми рәвештә март айында гына башланды. Инде менә бу театр елының әле ел башланмаган декабрьдә тантаналы рәвештә ачылу инде зур өметләр уята, чөнки бу ел исем өчен генә булмас кебек. Чыннан да ниндидер зур эшләр башкарылсын иде. Менә театр елы итеп сайлау нәрсә хакында сөйли дип уйлыйсыңыз? Театрга игътибар бик зур хәзер җәмгыятьчелектә. Әлбәттә, җәмгыятьчелек бүленгән. Һәм әлбәттә, иң әйдәп баручы театрларның күбесе хәзер
мин аларны оппозиционный демәсем, просто алар ничектер каршылыклы, ниндер теге бәхәсләр тудыра торган спектакльләрне күрсәтә башлады соңгы елларда, һәм шуңа бик зур игътибар тамашачы тарафыннан. Әлбәттә, дәүләт үз өстенә алырга тели, әлбәттә, дәүләт менә ниндер теге бер юлга юнәлтергә тели театр сәнгатен, һәм әлбәттә, театрга игътибар бик зур, чөнки театр бик каты, бик кыдрәтле, бик дәртле инструмент. Социаль инструмент әйтәм инде. Һәм ул, мәсәлән, әдәбият, кеше утыра үзенең бүлмәсендә, укый матур итеп китапны, ә театр ул коллектив эмоция бирә торган сәнгать. Без монда залда бөтенебез, мин дә, Мансур да, мин яраткан кешеләр, мин нәфрәт иткән кешеләр, без бергә утырабыз һәм без спектакль карыйбыз. Шуңа күрә театрның социаль кыдрәте бик көчле минемчә, һәм аның роле бик зур бүгенге көндә. Һәм әйтәләр, менә театр үлде, хәзер инде яңа сәнгать формалары юк икән, һәм менә шушы театр елының менә шулай указлы булу, ул әлбәттә театрның актуальлеген, театрның кирәклеген, театрның көчле нәрсә икәнен тасвирлый, избатлый. Менә шул. Мансур абый, сез дә шулай кабул иттегез моны. Бу бернинди кризис хакында сөйләми, бу бары игътибарны арттыру өчен генәме? Шулай кабул иттегезме сез? Минемчә, татар театры бүгенге көндә бик яхшы формада. Аны аңлап була беләсез нәрсәдән? Бик көчле традиция, күп елдан бара торган традиция, театрга йөрү традиция, ул елдан-ел көчәя, ныгый. Билетлар табу авыр, премьераларга, яхшы премьераларга. Бу бик яхшы күренеш. Бу әйтергә була, тамашачы үз тавышын бирә театрга, театр яшәсен, чөнки менә театр актерның тере уйнавы ул гаҗәеп күренеш. Кеше интернет белән аралаша, хәзер телевизор белән, ләкин театрга килеп, аның тере актерны күрәсе килә, аның күзләрен, аның кичерешләрен, аның бер кичне ул бер төрле уйный, икенче кичне икенче төрле. Менә бу гаҗәеп нәрсәне, могҗизаны берничек тә кеше юалтасы килми. Шуңа күрә театр ул мәңгелек сәнгать, һәм безнең театр бүгенге көндә бик яхшы форманы кичерә минемчә. Менә шәхсән әйтәсем килә инде, киләсе елны мин бик дулкынланып, өметләнеп көтәм, чөнки Алла бирсә минем премьерам булачак. Һәр автор көтә үз премьерасын. Безгә уңыш кирәк. Кайсы театрында әйтсәң, тагын да бетрәк булыр. Камал театрында Фәрит Бикшәнтәев минем Исәнмесез дигән пьесамны куя. Без көтәбез уңыш. Уңыш булмаса, безнең дәртебез сүнә. Шуңа күрә менә без икеләтә көтәбез. Мин икеләтә көтәм уңышны киләсе елда. Зур өмет белән карыйм. Инде бүгенгесе хакында сөйләшә башлагач, Лора апа, безнең менә монда сөйләшкәндә гомумән проблема юк кебек. Барсы да алдагыл. Әлбәттә, бар һәр илһамланып кайткан, канатланып кайткан. Без көтәбез әлеге театр елын. Бүгенгесен ничек тасвирлыйсыз менә? Чынлапта әле әтнә ягыл минем туган ягымда булгач, мин бик бәйрәм, матур тантанадан әйләнеп кайттым. Беләсезме, менә инде Россия Федерациясының хөкүмәте тарафыннан оештыру комитеты булдырылды. Һәм анда безнең Татарстаннан вәкил, ул безнең театрыбызның баш режиссеры Фәрит Бикшәнтәев. Һәм бу оештыру комитеты тарафыннан бик күп чаралар каралган. Анда әлбәттә очрашулар, анда төрле фестивальләр, кичәләр, күргәзмәләр һәм дә ки каядыр мәдәният өлкәсендәге кануннарны да үзгәртеп редакцияләү, кору, энциклопедиялар, анда күп, бик күбесе. Һәм шуларның бу эшләр әлбәттә киреңнә һаман да баралар, әйме? Ә менә хәзер инде хөкүмәт, дәүләт тарафыннан да игътибар булса, чөнки күп нәрсә безнең материаль техник базага кайтып калайм. Менә шул яктан безгә президентыбыз әйтмешли, булышлык булса, без күп нәрсәне җиңәрбез, чөнки проблемалар бар. Мин әле әйтеп китәсем килә, менә без ел башында 2 елга бер тапкыр традиция буенча Мәскәүдә гастрольгә барабыз, кече театрда безнең татар театрының гастрольләре, һәм шул вакытта без Бахрушин үзәк театр музеенда Марсель Сәлимҗановка багышланган күргәзмәдә ачабыз. Чөнки менә бу да инде минемчә шушы театр елының кысаларыннан ничектер бер
донлыклы шара булып килеп керер. Һәм андый шараларны безнең театрда инде гел уздырып торабыз. Ул гастрольләр дисең мәле без Һиндстанга да җыенабыз шикелле. Менә проблемалар, мин үзебезнең театр турында кыска гына әйтим. Biz bu мәсьәлә буенча инде президентка бер мөрәҗәгать тә иткән идек. Безнең театрыбыз хәзер безгә тар. Безнең киңәйтү, ремонтлау, төзекләндерү, аны реконструкцияләү безгә ул иң беренче пландагы бик зур проблема. Менә шушы юнәлештә дә ниндидер эшләр башланса, без бик шат булыр идек инде. Министр культуры Аюпова безгә бу мәсьәлә буенча килгән иде. Безнең белән очрашты, һәм дә менә Луара әйткән шул төзекләндерү, киңәйтү театрына безгә хәзер ул тар, анда җитми артистларга, безнең технический персоналларга, ниләргә ул килгән иде безгә Рустам Нуралиевич. Һәм Аюпова менә шул мәсьәләне безнең артистлар күтәргәч, ул әйтте, ул планда бар. Biz yardım etəbiz, biz onu nitəbiz, indi xəzər planğa qoydıq ul əybirni. Şuna görə əlbəttə indi teatr bulğaç problemalar var indi. Şuna teatrında bit nindi zor, matur үзгәрешләр булып төзекләндерелде. Бездә шуның турында хыялланабыз. Әйе, үзебездә көтәбез. Безнең инде планнар бар иде, без планны президентка күрсәткән идек, проект, ләкин ул аны кабул итмәде. Безнең булакка таба киңәйтү бар иде. Ул әйтте, ул якка киңәйтергә кирәкми. Әнә теге стоянка, машиналар стоянкасы, шул якка күтәрә. Шуңа күрә безнең проектлар нишләп тукталды. Менә хәзер яңа проект төзелде. Шул мәсьәлә буенча безнең министр культуры безнең белән әңгәмәдә ул әйберләрне безгә аңлатты. Әйтте бит Рустам Нургалиевич, төзелеш мәсьәләсе бездә. Без әйдәгез күбрәк теге эштәлек турында. Без эштәлек хакында сөйләшербез, рекламадан соң бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында таяну ноктасы тапшыру без дәвам итәбез. Рекламага китер алдыннан без театр елына инде өметләребезне баглый башладык. Менә техник яктан, тышкы яктан үзгәрешләр инде кайсылары көтелә сөйләштек. Ичке яктан килгәндә, гомумән алганда, Рифат, ничек уйлыйсыз? Кайсы проблемаларны үзегез хәл итә аласыз, кайсыларын дәүләт ярдәменнән башка хәл итмичә булмый? Шуннан да әйтеп китәргә кирәк, безнең зур әдибебезнең шундый әйтеме бар. Безнең татар халкы ул театр каргагын яратып калмый, театр уйнарга да ярата. Һәм инде дөресен әйткәндә, безнең республикабызда чын шундый зур профессионал театрлардан кала 1000 якын театраль коллективлар эшләп килә. Һәм шуларның 140-на якын халык театры эшләп килә. Һәм инде аларның да шулай үзләренең авырлыклары бар. Һәм дә инде шул зур авырлыкларның берсе ул шулык авыл җирлекләрендә штатлар җитеп бетмәү. Чөнки шулык берек мәдәният хезмәткәре анда спектакльдә куя, авыл концертларында оештыра, инде мәсәлән аларга түләп шушындай зур халык театрын алып барган өчен кайбер авылларда, кайбер район җирлекләрендә каралмаган бөтенләй бернинди зарплаталар. Шуңа күрә без менә шушындай театр елында үзебезнең шушындай организация белән бергә шушындай максатларны, аларга штатлар бирү максатларын ирештереп чыксак бик әйбәт булыр иде. Чөнки менә безнең әле бары тик 10 декабрь көнне генә шундый зур тантана узды Галискар Камал театрында, ул 18-нче Төбәкара Идел йорт халык театрлары конкурсы узды. Безнең анда катнашты 18 коллектив. Инде Башкириядән булган коллективлар безнең булды. Һәм дә шундый Ульян өлкәсеннән килгән коллективлар булды. Һәм инде аларның иҗаты Нияз Раушев әйтеп киткәнчә, ул безнең жюри рәисе булып торды әлеге инде бәйгедә елдан-ел арта бара. Һәм инде бу бәйгенең шундый дәрәҗәсе, бәйгенең сыйфаты арту, ул халыкның театр уйнарга теләген, халыкның шушы сәхнәгә менә үзенең сүзен әйтү теләге күп дигән, зур дигән аңлата. Һәм инде шул әйтеп кителгән Әтнә театры буенча да сүз кузгатасым килә. Ул Әтнә театрда инде элек халык театры булып килгән театрларның берсе. Һәм инде бик куаныч шундый вакыйга безнең шундый халык театрларыннан коллективлар шундый җыелып профессионал дәрәҗәгә күтәрә алу, ул чыннан да
бик шундый куанычлы хәл. Һәм шулай ук безнең буа театры шундый ук дәрәҗәләргә ирешә. Кайчандыр бөтен театрлар шулай иде. Әйдәгез, Сәердән буа башлап. дигәннән, әйдәгез әле бер видео язма карабыз, хәннәр дәвам итәрбез. Çünkü üçüncü halkara tiyatro festivali tercihiniz bu diyalog kimliğinde diyen anda indi şaktı aşık illerden tiyatrolar kirgetiş, Rusya külleminde tiyatrolar kirgetiş. Handa indi laboratoriya barmenimizin yürütülen şunun üstüne tabi Türkiye'ye gastrol Özbekistan'a barba ise bu yıl Serbiye'ye yana çakırdılar bizden Belgrad şehirine, Kazakistan'a, Sibir'e, Moskvaga, Sankt-Peterburgga olib barga жыйнабыз. Шуның үстенә тагы бер 5-6 премьера. Раил Садриев кабитәле халык артисты дигән мактау исем тапшырды бүген президент аяна. Мин беләсем, менә бу халык театрлары буенча бер ничә генә сүз әйтеп китәсем килә. Фәрит Хайруллович Мөхәммәтшинның да әйтүенә кушылып, менә хәзер безнең президент ярдәмендә, хөкүмәт, дәүләт ярдәмендә бик күп клублар төзелде авылларда име. Һәм алар ничек кулланыла? Кишләрен алар ни өчен буш? Менә буларны тикшерергә, белергә кирәк дип, чынлап та менә шушы алар бераз кичкенәрәк зур театрлар килү өчен устахнәләр, ләкин минем һәрбер авылда да татар театрында булдыруын, спектакльләр күрсәтүен теләр идем. Менә бу да ниндидер бер проблема, аны да ничектер хәл итәргә иде. Кадрлар проблемасы бит. Төп проблема шул. Әле бу үзләреннән башласалар да, хәтта Канадада да бит җыелышып татарлар спектакльләр куялар. Ул безнең каныбызга сиңгән. Театр дигән әйбер ул татарның җанында. Уйнау дигән әйбер. Татар театры бит халыктан чыккан театр. Элек бит бөтен авылларда гел театрлар уйныйлар иде. Ул театр теге төзү дигән әйбер авылда бәлки ул хәтле үк кирәге дә юктыр. Ләкин анда барыбер уйнаячаклар. Ул әйбер ул канына сеңгән халыкның. Театр дигән әйбер, уйнау дигән әйбер. Шуңа күрә миңа калса народный театрлар булмаса да, әгәр дә клублар авылда хәзер инде Аллага шөкер клублар бар. Барыбер уйнаячак. Бар авылда, халык кына булсын авылларда, шулай бит. Театр барыбер уйнаячак. Авылда гына түгел, сугыш вакытында безнең пленда булган татарлар, легионерлар, име? Алар Галиябану спектаклен уйнаганнар. Менә. Бу бит гаҗәеп нәрсә инде, име? Пленда булган татарлар җырлап, нитеп, иратлар инде бүтән рольләрне уйнаган. Шуңа күрә теге профессиональный кадрлар түләү мәсьәләсе дигән әйбер бәлки ул кадәр бүтән авылларда булмаса да, ул хәтле народный театрлар күп булмаса да, барыбер татар халкы театр дигән әйбер, ул аның җанында, канында, ул барыбер бер тартыла барыбер, шулай бит. Уйнау дигән килешмәдегез сез нәрсә беләндер. Бар иде, театр сәнгате халык йөрәгенә иң тиз барып җитә торган сәнгать ул дип. Чөнки анда тел дә бар, җыр да бар, моң да бар, гырыф гадәттә бар, ул бик кирәкле. Шуңа күрә дә чит илләргә китсәләр дә татарлар театр куйганнар. Мөмкинлектән чыгып, аларга ярдәм итәргә кирәк. Матди ярдәмне әйтәмен бер чиратта. Сез әйтәсез, булай теге бераз идеалистик рухында нәләп, ләкин бит барыбер кеше эшли, менә бөтен тормышны багышлый ул театрга. Авылда булса, ул һәвәскәр театр булсамы, барыбер ничектер түләнергә тиеш ул. Әгәр дә мәсәлән теге җирле хөкүмәт тарафыннанмы, республика тарафыннанмы түләнергә тиеш. Һәм алар өчен семинарлар, Игътибарны тыйырга тиешләр алар, шулай бит. Әлбәттә, мишкинде башкача бит. Килешәм бүтән сүзләр белән степкан әйтәсем килә. Менә без семинар дигәннән уздырабыз халык театрлар режиссерлары өчен шундый укыту, дәресләр. Нияз Равиштан да катнашты бер-ике семинарда. Һәм инде нәрсә ачыкланды, без инде ничектер менә тырышабыз хәзерге менә яңа театраль тенденциялар белән аларга бераз белем бирергә. Менә театраль тенденциялар кая алып бара, нинди яңа үзгәрешләр бар, нинди театр абсурда дигән әйберләр, абстрактный театр дигән әйберләр. Шуларга без күрсәткәнек бер-ике шундый видео, шуңа этәргеш биргәнек. Ну, ләкин халык театрлары режиссерлары тарафыннан бу бик шундый кабул ителде, урысча әйткәндә штыки. Алар әйттеләр, янәсе татар театрының үзенең бар шундый почергі. Һәм инде менә шушындый каяндыр замана артыннан, Европа артыннан куеп, без үзебезнең татар төсмерен югалтабыз һәм безгә бу килешми дигән анда зур шундый безнең әңгәмә килеп чыкты.
Һәм инде Нияз Рәүфович та аның ние өчен шаһиты булып торды. Һәм менә монда уйлап китәргә кирәк инде. Менә шуннан да Но мин әйттем бит аларга теге вакытта нишлисең? Менә хәзер Халык театрларына багышланачак тапшыру дип уйлыйм, чөнки Әйдәгез әле халык театрларында шуннан да монда безгә сәгатьләр дә җитмәс. Шулай да әйдәгез әле видеозма карабыз, ганнар дәвам иттербез. Киләсе елга беренче этажда реставрациядан соң яңа зал трансформер ачыла. Монда фантастик декорациялар, костюмнар, утлар ярдәмендә гаҗәеп премьералар булачак. Краснобай спектакль яңадан куярга җыенабыз. Театр елында Татарстан буенча гастрольләр, Россиянең конкурс фестивальләрендә катнашуны планлаштырабыз. Өметләр, инде һәркемдә киләсе елга зур өметләр баглый. Гүзәл, бу ел эчендә бик күп үзгәрешләр булды сездә шулай. Менә син инде тенденцияны күзәтәсең, менә тамашачыга карап. Билгеле, монда җыелышы без дияргә Венера иртәрәктер әле үзгәрешләр башланып килә дип кенә әйтергә кирәктер. Әйе, шуннан да менә без премьера артыннан премьера чыгарабыз. Инде безнең 22 декабрьдә юбилей булачак. Ләкин театр һәрбер кеше менә безнең дә әлбәттә штат мәсьәләсе дә киңәйтәсе килә, материал техник базында. Ләкин алар барсы да булыр дип уйлыйбыз. Иң мөһиме тамашачы булсын. Менә монда яшь тамашачы дигәндә, әлбәттә инде турыдан-туры бәйләнә мәктәпләрдә татар телен, бигрәк тә Казанда ул андый проблема бар. Менә ничек тә булса, без инде тамашачыбызны югалтмаска тиеш, күбәйтергә генә. Шуңа проектларда ниндидер шулай лабораториялар, эскизлар, ликбез форматында барса да булачак. Эксперименталь спектакльләрне ничек кабул итә тамашачылар? Төрлечә әле менә Лейла ва Мәҗнүнне чыгардык. Яшьләр бик яратып кабул итте, тәнкыйтьчеләр бик күп түгел дип әйтергә кирәк. Журналистларның төрле фикерләре, ләкин менә мондый фикер төрлелеге булу үзе дә бик яхшыдыр дип уйлыйм мин. Инде менә сүз биргәндә әйтеп калдым әле. Театр елынан нәрсә көтәсез дигәндә, бар тик мин консерваториядә дә укыткан кеше буларак музыкаль театр булуын көтәм Татарстанда. Һәм син генә түгел. Әйе, әлбәттә ул башка театрның хисабына булмасын иде. Менә шундый теләк. Инде без хәзер өметләр хакында сөйләшә башладык, аерым эксперименталь театрлар хакында озак сөйләшергә була. Бу елга нинди өметләр баглыйсыз? Нияз, менә нәрсә көтәсез әлеге елда? Мин һәрвакыт ел сайын мин берәр әйбәт яңа пьеса барлыкка килсә, мин шул кадәр шатланыр идем. Мансурданмы, яшь, без белмәгән кешедәнме. Китәбез, чөнки драматургиядә барбер күпмедер дәрәҗәдә кризис кичерәбез. Без ул кризис белән көрәшергә булды, көрәшәбез. Менә яшь драматургыбыз тора менә каршында. Тиздән аның пьеса буенча, дебютный пьеса буенча спектакль куела безнең Камал театрында. Ләкин барбер яңалар кирәк. Менә хәзер рус драматургия бик зур үсештә. Кайчандыр менә әле 10 ел элек менә әйткәннәр, менә драматургия юк, фәлән. Ләкин алар сан белән менә шушы проблеманы булдырганнар. Чөнки күп языла. Татарныкы бик аз языла минемчә. Күбрәк язсыннар, китерсеннәр. Менә мин көн сайын төрле хәтта графоманнар белән очрашырга туры килә, миңа сөйләшәбез. Менә әйтәм, мин аңлатам ни өчен пьесаларны, аларның пьесалары бик начар. Ләкин менә шушы ниләр арасында берәр яхшы пьеса табылса, һәм мин аларны тапкан кеше, уже мин шатман. Шул минем эш. Һәм мин бик минем төп өметем менә шул пьеса булсын, потому что чөнки безнең хәзер менә театр дөньясында, татар театр дөньясында артистлар да бар, искитмәле, режиссерлар да, сценографлар да, ансы инде бар. Менә драматурглар саны күбрәк булсын иде. Менә шул. Сыйфатлы драматургия кирәк безгә әлбәттә. Найля ханым, гомумән алганда театр сәнгатен үстерү, яңа дәрәҗәгә күтәрүдә нәрсә таяну нуктасы булырга тиеш дип исәпләйсез? Миңа калса, үзеңнең кыйблаңнан тайпылмаска кирәк. Һәрбер театрның үзенең аһәне, үзенең теле, үзенең алышы булырга тиеш, алымы булырга тиеш. Шуны да сокларга кирәк. Менә безнең бит инде милли театр. Милли театрларга яшәү
башка театрларга караганда авыррак. Шул ук вакытта миллилекне дә сакларга, шул ук вакытта заманча да барырга кирәк. Менә тайпылмаска кирәк. Менә мин кай вакыт театрларны карыйм, мин танымыйм ул театрларны. Мин хәзер әйтмим инде кайсы театрларны. Менә нидә булдым, ремесло, һөнәр ниндә бик күп театрларны карадым, спектакльләрне. Мин борчылып кайттым. Бик күп театрлар тайпылган, үзләренең ниеннән, кыйбласыннан бөтенләй киткәннәр. Ул театрлар танып булмый. Шуңа күрә миңа калса, бердән-бер үзебезнең ниебезне саклап калырга, үзебезнең кыйблабыздан китмәскә, читкә, шул ук вакытта заман ни таләпләрен дә үтәргә кирәк. Менә шуны тәңгәл икесен бергә, миңа калса хәзер гомумән иң зур безнең бурычыбыз безнең хәзерге заманда шул. Гомумән алганда биредә яңгыраган өметләрнең яртысы гына тормышка ашса да, без бик бәхетле булырдык. Шулай бит, без шуңа ышанып калып, бүген сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.